Татар-информ мәгълүмат агентлыгында Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышына багышланган басманың икенче томы тәкъдир ителде. Дин әһелләре, галимнәр ислам диненең яңарыш чорында пәйгамбәр турындагы мәгълүматның әһәмиятен билгеләп үттеләр. Яңа китап мәхәлләләрдә, мәдрәсәләрдә укучы шәкертләргә тарихи яктан бик әһәмиятле уку ярдәмлеге булачак. Моңа кадәр дә пәйгамбәрләр тормышына багышлап байтак тарихи китаплар басылган, ә яңа басма ТСР төзелүнең 100 еллыгына багышлана. Китап дини әдәбият, бөек Тукай шигырьләре белән дә тулыландырылган. Мәдәниятле шәхес булса, безнең милләттәшләр арасыннан, ул үзенең борынгы тарихының башлангычына күз салырга тиеш. Ә билгеле, ул ислам цивилизациясының башы, ул безнең пәйгамбәребез белән бәйле. Һәм шуңа күрә элекке заманда да шәкертләргә өйрәткәннәр, шушы башлангыч заманның вакыйгаларын сөйләгәннәр. Коръәннең эштән бере ул тарих шунлыкта. Чөнки шундагы нечкәлекләрне аңламасаң, син ислам диненең нигезен дә аңлый алмыйсың.